Тарих китабы. Күп гомер еллар элек. Кичкенә вакытта сез дә хәзинә табарга хыяллана идегезме? Шулай икән, төзүче буласыгыз калган. Әнә, Казан төзүчеләре нинди генә табылдыкларга юлыкмый. Мондый табылдыклар күп вакыт матди байлык булмаса да, тарих китабына язылырлык хәзинәләр. 1893 елда Казанның тимер юл вокзалын төзү өчен котлован казыганда җир казучылар бер өем ишәк сөягенә тап була. Алар хан заманыннан ук калган күрәсең. Ул чакта төп транспортта эшче малда ишәк булган бит. Ә менә Себер трактына трамвай юллары салучылар исә тагында куркынычрак табылдыкка юлыга. Совет мәйданы тирәсендә ярты тоннага якын бугау һәм кеше сөякләре килеп чыга. Алар монда каян килгән диярсез? Билгеле булганча, элек Казан аша Катаржан юлы узган, ә хәзерге Совет мәйданы тирәсендә Себер башланган. Себердән кая качсын ди Катаржан? Аларның бугауларын шушында салдырганнар да инде. Ә менә бу хәзинәне күптән түгел генә табалар. Тукай мәйданында пенсия фонды бинасын төзегәндә, җир казучылар балык тәңкәләреннән оешкан 70 см калынлыктагы катламга тап була. Гаҗәпме? Түгел. Элек бу мәйданда зур базар булган. Монда балык, уылдык, кысла сатканнар. Сатучылар Россиянең төрле почмакларыннан, Әстерханнан, Арал, Каспий, Балтык диңгезләреннән, Уралдан, Себердән, Архангельскидан һәм Петербургтан килеп сату иткән. Базар рәтләре Кабан күленнән алып хәзерге Ленин бакчасына кадәр сузылган. Балык тәңкәләре дә шул заманнан калган күрәсең. Казанның кызыклы табылдыклары шуның белән генә шикләнми әлбәттә. Борынгы каланың әле ачыласы серләре дә байтактыр. Баш калабызның яңа тарихы бүген Кабан күле буенда Алтын Яр торак комплексы белән төзелә. Тарих китабының спонсоры ООО Акташ Инвестстрой махсуслашкан төзүчесе. Алтын Яр торак комплексы ул классик архитектура, уникаль фасад һәм дизайн, күл янында урнашкан искиткеч урын. Фатир сатып алганда 500 мең сумга кадәр ташлама. Тулырак мәгълүмат Казандагы телефон буенча 216 69 69. Төзүче ООО специализированный застройщик Акташ Инвестстрой. Проект декларациясы наш домлык даирә сайтында. Акция 2024 елның 30 сентябренә кадәр гамәлдә.